بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh Muhterem Müslüman kardeşler. Соңгы вакытларда шундый сүзләр ишетергә туры килә. Замана начарайды, кешеләр начарланды дип, я булмаса изгелек кылучылар юк дип. Ләкин дөресен әйтергә кирәк. Изгелек тә кылына, яхшылык та кылына, алай гына түгел. Мәсәлән, соңгы вакытларда күрәбез телевизордан, радиодан, хәтта дәүләт кешеләре тарафыннан да зур-зур изге эшләр кылынганын. Корбаннар чалына, мәчетләр төзелә, хәйрия фондлары эшләп тора. Мәсәлән, шушы шәһәребездә генә дә сукырларны тәрбияләү турында, аларны укыту турында бик күп сөйләнә. Һәм дә ки һәрберебез үзебез дә бит ниндидер барбер изгелек кылырга тырышабыз. Мәчеткә садака кертеп булса да, дингә ярдәм итепме, ятимнәр йортына барыпмы, ниндидер шушы үзебезнең өлешебезне кертәбез. Менә шушы бөтен без күргән, без изгелекләргә карата булган мөнәсәбәтләребезне ничек кенә карасак та барыбер зарланабыз. Барыбер җәмгыятьтә яхшылык әз дибез. Моның бәлки сәбәбе бардыр. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә: яхшы сүз һәм киң күңелле булу ди. Изгелек кылып, аннан соң начарлык кылуга караганда әйбәтрәк ди. Әйе, бу бик гади тәгълимат. Моны бик киңел аңларга. Яхшылык кылдың икән, аннан соң ничек начарлык кыласың инде? Бу дөрес түгел бит инде дип, бөтенебез дә моның белән ризалаша. Әмма шушы сүзләрнең нигезенә карыйк әле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: яхшы сүз һәм киң күңелле булу ди. Җәмгыятьтә изгелек арткан сайын, яхшы сүз һәм киң күңелле булу арта микән? Юк. Менә бөтен сәбәп тә шунда. Һәм сәбәп күбрәк үзебездә. Менә без ятимнәр йортына барып килдек. Мәсәлән, алып бардык анда подгузниклар,